Яшел Үзән районында мәгърифәтчелек каһарманы Каюм Насрыйдан тышта милли тарихыбызны өйрәнгән татар укымышлысы Минхаҗетдин Сәйфулла улы Җәбәли тууы ачыкланды. Яңа ачыш турында тулырак Мөршидә Җиһан репортажы. Минхаҗетдин Сәйфулла улы Әл-Җәбәли төп чыгышы белән Яшел Үзән районындагы Мамадыш Әкил авылыннан. Ул 1839 елда туган. Ата-бабалары да затлы һәм укымышлы нәселнең вәкиле. Данлыклы Гали Ишан шәкерте 30 ел Бәшик авылында имам булып торган. Якташлары Минхаҗетдин хәзрәтне искә алып, аның тарихи хезмәтен тәкъдир итте. Бик матур күркәм китап бастырылып чыкты. Шуңа күрә безнең бөтен имамнар районымыздан бүген җыелдылар. Һәм Алла бирсә инде дөрестән дә мондый китап белем бирү асбаплары булган сайын безгә кирәк кулланырга, файдаланырга. Минхаҗетдин Җәбәлинең 1878 елда иҗат ителгән Тәварихы Болгария вә Татария, Болгар һәм Татар тарихы дип исемләнгән хезмәте моңарчы кулъязма рәвешендә сакланган. Шунысы мөһим, ул вакытта халкыбызның үткәне турында татар авторларының бер китабы да басылып чыкмаган булган әле. Ягъни Минхаҗетдин мулла катлаулы тарихи хезмәт язарга беренчеләрдән булып тотынган татар укымышлысы. Бу шәхес безнең Хөсәйн Фәйзханов, Шиһабетдин Мәрҗани, Каюм Насыйри, аларга хәтле булган тарихчы галимнәребезнең исемнәре белән рәттән куелырга тиешле зур гыйлем иясе, зур галим һәм милләтебезнең күренекле шәхесе дәрәҗәсендә йөртелергә лаеклы зат бу. Минхаҗетдин мулла Бәшик авылы зиратындагы борынгы таш язманың рәсемен ясап, язуларын күчереп алган. Ул таш язманың елын һәм башка мәгълүматларын ялгыш укыган булса да, ахыргы юлларындагы язуларын күчереп калдырган. Фәнебез өчен ул теркәп калдырган мәгълүмат аеруча кыйммәтле. Аның кабер ташы шушы Бәшик авылының зиратында, ул үзенең тарихи хезмәтендә файдаланылган борынгы истәлекләр дә менә шушы тирә-юньдәге авылларның зиратларында әүвәлге борынгы кабер ташларын бик ныклап өйрәнгән ул һәм беренчеләрдән булып үзенең кул язмасында борынгы әүвәлге үзенең Бәшик авылы зиратында булган борынгы кабер ташының рәсемен, сурәтен, текстларын язып калдырган. Ул шуның белән дә бик истәлекле. Гомумән тарихыбыз өчен бик кадерле, кыйммәтле хезмәт калдырган зур бөек шәхесләребезнең берсе. Милләтебез үзенең мондый шәхесләрен һич кенә дә онытырга тиеш түгел. Менә ул яңа исем буларак ачылды. Болгар һәм татар тарихи хезмәте татар археографиясе сериясендә бастырылган 31-нче китап. Әзерләүчесе галим археограф Раиф Мәрданов. Китапны тәкъдир итүгә җыелган Яшел Үзән районы мөхтәсибәте имамнары әлеге игелекле эшне башкарып чыгучыларга рәхмәтләрен җиткерде. Яңа кыш көннәрендә Раиф Мәрдановның кешеләре шалтыраттылар, сезнең алда шундый кеше булган икән дип, кабер ташлары бар икән дип, мин тиздән кабер ташларын барып җангадан барлап кайттым да, аларга төшереп тә җибәрдем. Тарихи китапны тәкъдим итүдән соң Минхаҗетдин Җәбәли рухына багышлап корбан ашы үткәрелде. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары өчен Яшел Үзән районыннан.